Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem cemaat, din kardeşlerim, bugünkü şağlarşımda men sizin için Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem degan kitapni okurga buldum. Hem bizning bu ikinci fasılımız, fasılning ismi Garip kabileleri deyip atala. Hem men o kitapni ikinchilashin Allah yordami bilan o'qirman. Hem sizga bir necha ma'lumot berarman. Hem ketdik, o'qiy boshlaymiz. Hem birinchi Bismillahirrahmanirrahim. G'arab qabilalarining shig'ishin tarixchilar 3 turkumga bo'lalar. Birinchi turkum o'lib bitgan, yo'qolgan g'arablar. Bularni eng birinchi g'arablar, ularning tarixlari turida yetarli ma'lumot yo'q. Keltira olmaymiz. Ular tak, g'o'ytigiz. G'ot, Samud, Taym, Jadis, G'iy Malika, hem boshqalar. Bular yo'qolgan g'arablar. O'lib bitgan, g'arablar. İkinci turkum ol bizning sof tuqumli g'arablar. Ol Yag'rub bini Yashjub bini Qahtanning naslinden. Ularni şulay uq g'arablar, Qahtanilar deb ataylar. G'arablar, Qahtanilar. Üçüncü turkum g'arablashgan g'arablar. G'arablar İsmailning naslinden şulay deb yurtalar. Yana ularni g'arablashgan Adnanilar deb de ataylar. G'arablar Adnanilar.
Дүртенче төркем. Ул саф гарәпләргә яки Кахтан халкына килгәндә, алар чыгышы белән Йәмәннән булып берничә кабиләләргә, ыруларга бүленәләр. Чыгышы белән Йәмәннән. Ул Химьяр кабиләсе. Химьяр бу кабиләнең иң билгеле булган уруларыннан Зәйд әл-Җөмһүр, Кугада һәм Әс-Сакасик дип атыйлар. Һәм икенчесе ул Кахлан. Кахлан бу кабиләләрнең иң мәшһүр урулары Хәмдән, Әнмәр, Тай, Мәзһиж, Киндә, Ләһем, Җүзәм, Әзет, Аус, Хәҗрәҗ, Хәзрәҗ һәм Шам әмирлегендә булган Җәфн нәселләре. Нәселләре. Хәзер Кахлан кабиләсенең Кахлан кабиләсенең төрле нәсепләре үз вакытында Йәмәнне ташлап китеп, Гарәбстанның төрле җирләренә урнашканнар. Алар Мәриб буасының Мәриб буасы ул Йәмәндә урнашкан була. Буасының ташып агуына кадәр римларның басымы астына югалуга килүче сәүдәләрен һәм римлыларның Мисыр белән Шамны яулап алганнан соң коры җир һәм диңгез юлларын үз күзәтүләре астына алганчы ук күчеп килгәннәр иде. Кахлан белән Химьяр кабиләсенең төрле нәсепләре арасында булган көндәшлек Кахлан кабиләсенең чыгышына китерүе гаҗәп түгел. Бу вакытта Химьяр кабиләсе Йәмәндә кала. Демәк, без белдек, шулай ук Кахлан һәм Химьяр кабиләсе бер-берсе арасында ниндидер низак булган һәм бер-берсе белән көнләшкәннәр.
Qahlän qabiləsinin nəsiblərindən bulğan көшіп кетушілер 4 төркемгә бүленә. Демәк, менә Qahlän qabiləsində анда 4 төркем бар безнең. Һәм ул барча 4 төркемне билгеләбез. Ул Әзет, Я, Әзет. Әзет. Бұларның башлыклары Гыймран бин Гамир, Мөзәкәйб көшіп кетуші кирәк дип санады. Башта шымгычларын җибәреп, Йеменнән бер җирлегеннән икенче җирлегендә көшеп йөрделәр. Аннан соң төньякка юнәлделәр. Аларның бу китүеннән соң булган төрлечә таралышуыннан нәсебен ташлап Һиҗазга гафуйтыгыз. Аларның бу күчүеннән соң булган төрлечә таралышуын булай дип аңлатырга була. Сыгъләбә бин Гамир Язид нәсәбен ташлап Һиҗазга, Һиҗаз ул хәзер Кызыл диңгезенең гарәп ярлары буйлап сузылган тау шылбырлары таба юнәлә һәм Сыгъләби белән Зөкәр арасына килеп утыра. O Сыгъләби һәм Зөкәр ул географик исемнәр. Нәселе үсеп халаты ныгыгач, Мәдинә тарафына таба хәрәкәт итә башлый һәм шунда урнашып кала. Бу Сәгъләбәнең нәселенә Аус, Хаҗраж урулары керә. Демәк, монда Язидкә әле керә Аус кабиләсе һәм Хаҗраж. Бұлар барысы да Мәдинә Йәмәннән Мәдинә Аларның әтиләре Харис бин Сәгъләбә була. Хузага исеме белән мәшһүр булучы Харис бин Гамир үзенең уллары белән бер күпме вакыт Һиҗаз буйлап күчеп йөргән. Аннан соң Мәр Зәхрәндә утырып калган. Шуннан соң алар Әл-Хәрәм ул Кәгъбә урнашкан изге җир. Әл-Хәрәм җирлеген яулап алалар һәм
ул җирлегендә яшәүче Җөрһүм кабиләсен куып чыгарып Мәккәгә килеп урнашалар. Шулай без белдек монда. Тагын әле безнең Язид кабиләсе ул тагын Мәккә. Мәккә һәм Мәдинә һәм алар Җөрһүм кабиләсен куып чыгаралар. Җөрһүм кабиләсен куалар. Аларның нәселеннән куалар. Язид нәселеннән булган кешеләр Җөрһүм кабиләсен куалар Мәккәдә. Гыймран бине Гамер умында туктала һәм аларның уллары белән шунда урнашып кала. Шул сәбәптән ул җирне Язид Уман дип йөртә башлыйлар. Насыр бине Язид кабиләсенә килгәндә алар шулай ук монда тагын Азид Уман шулай ук аларның нәселләре тарала. Насыр бине Язид кабиләсенә килгәндә алар Тиһәм ул Кызыл диңгезенең Гарәбстан яр буенда, тар гына диңгез буе. Тиһәм урнашалар. Тиһәмдә урнашалар һәм Язид Шануа дигән исем алалар. Язид Шануа дип исем алалар. Җафин бине Гамер үзенең уллары белән Шамга юнәлә. Шамга юнәлә һәм шунда торып кала. Алар Гуасанлылардан булучы әмирләр буыннан башлап җибәрүчеләр. Һәм шулай ук Шам. Шулай ук Шам. Өченче ул Гуасанлылар. Булар Насара. Шам.
Госанлылар Византиянең Рум вассаллары булган гарәп князьләре. Аларның тора торган урыннары Дамашктан көньякка таба 80 км ераклыктагы Җәбидә була. Госанлылар һәм ияршинләре Насара дине буенча яшәүчеләр. Булуы әмирләр Шамга юнәлә һәм шунда торып кала. Алар госанлылардан булучы әмирләр буыннан башлап җибәрүчеләр. Госанлылар дип аталуларның сәбәбе шул. Шамга килгәндә алар юлда иң беренче туктаган урыны Хиҗаздагы Гасан дип йөртелгән су чыганагы була. Һәм тагын без хәзер күчәбез икенче кабиләгә. Ул Ләһем һәм Җөһәм. Җөзәм, гафу итегез, Җөзәм. Ләһемлеләргә Насыр бине Рабига кергән. Ул Хирада, Мөнәзирада бабайларның гарәп әмирләреннән була. Хира ул Гыйракның көньягындагы Ифрат ярында урнашкан шәһәр, анда ләһемлеләрнең тора торган урыннары урнашкан була. Ул Гыйрак, Хира шәһәре. Хира шәһәре. Һәм тагын өченче ул Бәну Тай. Бәну Тай нәселе. Ул Язид нәселе нәсәбе төньякка килгәч, алар да юлга чыгалар. Һәм әввәлдә Әҗә һәм Сәлмә дип аталучы ике тау арасына урнашалар. Соңында бу урыннар Тай таулары дип йөртелә башлыйлар. Бу Әҗә һәм Сәлмә Сәлмә таулары янында яшиләр. Дүртенче ул Киндә әлеге нәселнең ияләре Бәхрәйндә килеп урнашалар. Ләкин соңыннан моннан китергә мәҗбүр булалар. Һәм Хәдрәмәүт ул хәзер әйтәм, гафу итегез. Гарәбстан ярымутравының көньягында урнашкан яр буендагы өлкәләрнең берсе. Киндә ул Киндә дип язып Киндә. Hadi to'xtamiz. Xota. Киндә.
әлеге яры Бәхрейн ул. Бәхрейн. Киндә Бәхрейнгә килеп урнашалар, аннары Хәдрәмәүткә китеп тукталалар. Анда аларны Бәхрейндә каршы алган кебек ук каршы алалар. Шуннан соң алар Нәҗидкә китәләр. Нәҗид ул Гарәбстанның киң һәм үзәк яссы таулыгы китәләр һәм шунда ук урнашып калалар. Нәҗидтә көчле хакимият урнаштыралар. Аннары әмма бу озакка сузылмый, тиздән аларны хакимлекләреннән бер нәрсә дә калмый. Бәхрейн шулай ук алар китәләр Хәдрәмәүткә. Хәдрәмәүт. Аннан Нәҗид. Кугада кабиләсе Йеменне ташлап китеп, Гыйрак читендәге Сәмәвә исемле ярым сахрага урнашалар. Бу кабиләләр аларның күченеп китүләре турында тәфсиллерәк Әл-Хәдәринең ислам халыкларының тарихы турында лекцияләрендә, шулай ук Гарәбстанның йөрәге китапларында укырга мөмкин. Югарында зикер ителгән күчеп китүләрнең сәбәпләре турында һәм вакытларын билгеләүдә тарихи чыганаклар арасында зур гына ихтилафлар бар. Төрле фикерләрне һәм карашларны күзәткәч, без иң нигезле булганнарын китергә тырыштык, дип монда искәрмә тәнбих бирелгән. Бу Кугада кабиләсе. Гафу итегез, Кудага кабиләсе. Шулай ук Йемен. Гыйрак. Гарәпләшкән гарәпләргә килгәндә, аларның бабалары Ибраһим пәйгамбәр галәйһиссәлам иде. Ул чыгышы белән Гыйрактагы Ифрат ярының көнбатышында булган Куфа янәшәсендәге Ур шәһәреннән казу эшләре бу шәһәрнең тормышын һәм Ибраһимның гаиләсе турындагы мәгълүматларны, шулай ук әлеге шәһәр халкының дине
dini ышанулары һәм иҗтимагый халатын белергә безгә бик ярдәм итте. Моны тарихчылар өйрәнде инде бу шәһәрне. Әбүл Галә әл-Мәүдүди Тифһимул Куръан һәм Кугада кабиләсе булды безнең һәм безнең гарәпләшкән гарәпләр. Так, чыгышы белән Йәмәннән ул безнең 4-нче Кахтан дип язып куйык. Кахтан. Гарәпләшкән гарәпләр. Демәк, ул безнең билгеле булганча Ибраһим галәйһиссәлам урдан Хиранга күчә, аннан соң Фәлестинга килә һәм монда ул халыкны тәүхидкә, бер Аллаһка гыйбадат кылуга чакыра башлый. Ибраһим Фәлестинне гына түгел, һәм башка илләрне дә әйләнеп чыга. Мисырга килгәч, Фиргавн аның хатыны Сара белән бозыклык эшләргә ниятли. Әмма Аллаһы Тәгалә аның мәкерен үзенә каршы кыла һәм Фиргавн Сараның Аллаһы Тәгалә якын булуын аңлап, аңа ихтирамын күрсәтә. Үзенең кызы Хаҗарны аңа бүләк итә. Әввәлдәге аны бөтенесе дә кенәзек булган дип саныйлар. Ләкин мәшһүр язучы һәм олуг галим Кази Мөхәммәд Сөләйман әл-Мансурфуни ул ирекле хатын һәм Фиргавнның кызы булган дип диде. Үзенең кызы Хаҗарны аңар бүләк итә. Сара исә Хаҗарны Ибраһимга хатынлыкка бирде. Моннан соң Ибраһимның Фәлестингә кайтты һәм Аллаһы Тәгалә аны Исмәгыйль белән шатландырды. Хаҗар аңар ир бала тудырды. Бу хәлдән Сара бик көнләште һәм Ибраһимга Хаҗар белән Исмәгыйльне үзенең ерак җиргә илтеп урнаштырырга кушты. Ибраһим Хаҗар белән Исмәгыйльне Хиҗазга китерде. Һәм аларны үсемлек үсми торган далага Аллаһының изге йорты янәшәсендә дөрестәге изге йорт төзеләчәк урында яңгыр яуганда бу калкулыкны уң белән сул яклардан юдырып туручы биек булмаган калкулыкка калдырды. Ул аларны бер зур агач янында, сыңында Зәмзәм чыганагы
килеп чыккан урынга урнаштырды. Моңа кадәр Мәккәдә беркем дә юк. Бернинди дә су юк иде. Ибраһим хатыны белән улына капчык хөрмә һәм bir савыт су калдырып Фәлестингә кайтып китте. Берничә көннән соң аларның ризыклары һәм сулары бетте. Аллаһның ярдәме белән ул урында Зәмзәм чыганагы бәреп чыкты һәм бу аларга берничә көн буена куәт бирде. Зәмзәмнең ничек килеп чыгуы барыбызга да билгеле. İkinci Jürhüm дип аталучы Йемен кабиләләре бу урынга килеп Исмәгыйльнең әнисе рөхсәте белән Мәккә җирлегендә урнашып калдылар. Алда бәреп әйтеп үтелгәнчә, монда кадәр бу кабилә төрле вәдиләрдә һәм үтелгән һәм Мәккәнең тирә-якларында яшәп торганнар иде. Бухари китергән хәдистә бу кабилә халкы Исмәгыйльдән соң ләкин Исмәгыйль егет булганчы килеп урнашты диелә. Моннан әввәл алар вәдидән үтеп киткәннәр иде. Димәк, гарәпләр, алар безнең Ибраһим галәйһиссәламнан һәм буларга килеп урнаша Jürhüm дигән кабилә. Jürhüm кабиләсе алар гарәпләр. Алда әйтелеп үтелгәнчә, моңа кадәр бу кабилә төрле вәдиләрдә һәм Мәккәнең тирә-якларында яшәп торганнар иде. Монысын белдек. Ибраһим хатынын
hem улын ziyaret ettiği için Mekke'ye kilip yirdi. İbrahim kilip yirdi. Lakin Mekke'den nişe mertebelen kilüğü mağlum tugel. Ama dürüst tarihi şıganaklarda 4 mertebelen ziyaret ettiği turunda haber var. Mesela Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de zikrite Allah-u Teala İbrahim'e dışında İsmail'ini kurban ettiğini көрсетті. Hem İbrahim bu emrini üterge buldu. Allah-u Teala aytdı. Bizning emrini ikisi de riza bulup kabul ettiler. Hem İsmail'ni yanı bilen yatqızdırdı. Başqacha aytganda İbrahim aleyhisselam İsmail aleyhisselamni qurban etib shalu uchun yuzin osqa qoratib yerga yotqizdirdi. Qo'lina pichoq olug'a biz qishqirdik: "Ey İbrahim, tushunda ko'rgan bizning amirni rost qilding, amirni o'tagan hukmida bo'lding. Ana şulay o'zimizga itaat etgan yaxshi mo'minlarni izgi jazolar bilan ne'matlimiz." Durustlikda bu ochiq sinov. Biz ona İsmail yanına qurban etib bo'g'azlov uchun jannatdan bir zo'r taka berdik. Bu Safat surasi 103-107 oyatlar. Zikr etilgan voqea İbrahimning o'g'li İsmail yigit bo'lgancha bir marta bilan ziyorat etirga boruvini bildirar. Yana 3 marta bilan ziyorat etuvi turundagi xabarni Buxoriy ibn G'abbosning Alloh ularning ikkisinden de rozi bo'lsin, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ishlatgan so'zlarni tayanib xabar berar. Bu bizning Sahih al-Buxoriy Peygamberler kitabı. Haberlerinin aslı şuna kitire. Bu haberinin aslı şuna kitire. İsmail yigit bulgaz Jurhum kabilesinden bulgan. Yani yaratkan kişilerden garip tilin irene. Onlar o'zlarining qabilasindagi bir xotinni nikohlab beralar. İsmailning onasi bu vaqtda eson bo'lmay, İbrahim o'zining xotinin ham bolasin ko'rishga tilab Makkaga kelar. Ammo shul Makkaga kelganda İsmail uyinda yo'q edi. Onlar xotinından ulu turmuşları turunda sıraşa başladı. Xotin fakirliginden zararlandı. İbrahim bu xotinni tinglagaç İsmail'ge yurt eshiginin bo'sag'asin almashtirishga qo'shib qoldirdi. İsmail otasının ne tilaganin bildi. Bu xotin bilan ayrılıp ikinci xotinga uylendi.
Demek bizim bu İsmail'in xotini İbrahim'e zarlandı. İbrahim aleyhisselamga zarlandı. Hem İbrahim aleyhisselam o'zining İsmail aleyhisselamga o'zining yurt bo'sag'asin olishtirishga qo'shdi. Ham İsmail aleyhisselam otasining emrin eshitib xotini bilan ayrıldı. İkinci xotinin qabilasining boshlig'i bo'lgan Müdet bin G'amirning qizi edi. İsmail ikinci martaba ilangach İbrahim yana onu ziyorat etirga keldi. Lakin İsmail aleyhisselam ida yo'q edi. Kelib Falastinga qaytib, ketar oldindan o'g'lining xotinining turmushlari turunda so'rashdi. Xotini Allohga hamd etdi. İbrahim İsmailga eshigining bo'sag'asin nig'itib qo'yarga emir etib qoldirdi. Ya'ni İbrahim o'g'lina xotini bilan ayrılmasqa qo'shdi. Makkaga 3-chi topqir kelgach, İbrahim İsmail bilan uchrashdi. Ham Zamzam suvi yonidagi zo'r og'och ostida o'qlarin qayrab o'tiraydi. İbrahim aleyhisselamni ko'rgach, İsmail anga tashlandı. Olar ul otani ham ota o'lni nishik salamlarga teyish bo'lsa, shulay salamlashib ko'rishdilar. Bek uzoq ayrılib turgandan so'ng qavuşdular. Bu uchrashuvda Ka'bani tizidilar. Onlar nizgiz saldılar. Hem İbrahim Allah Teala'nın emiri boyunca kişilerinin hac kılarga şakırdı. Allah'ın yardımı bilen İsmail'nin Müdet kızından 12 oğlu buldu. Nabit ise Neyayut, Kider, Adbil, Mipşem, Mişmer, Deme, Mişe, Hudud, Yetme, Yetur, Nefis, hem Kidmen. Onlarning barisi da 12 qabilalarning boshliqlari edilar. Ko'pmidir vaqt ular bitinisi de Mekkada yaşadılar. Yaman, Şam hem Misr bilen savdogarlik ettiler. Ondan so'ng bu qabilalar bütün Arabistonga gına taralib qolmisha onun şiklerine de eriştiler. Nabit bilen Kiber nesilinden başkaları turunda haberler yok. Nabit nesili. Bular barысы da Jurhum hem İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam
һәм Ибраһим галәйһиссәламның урулары. Нәбит нәселле нәбәтлеләр Хиҗазның төньягында чәчәк атучы дәүләт төзеделәр. Аларның көчле идарә итүләренә бөтен күрше кабиләләр буйсындылар. Башкала итеп Петру шәһәрен сайладылар. Бу җирлектә римлылар килеп, аларның куәтләренә шик куйганчы, алар беркемгә дә каршы килә алмады. Сөләйман әт-Нәдәвинең җитди эзләнүләре нәтиҗәсендә ул Гасанчылар токымыннан булучы хәлифәләр, шулай ук Аус һәм Хәҗрәс кабиләләреннән булучы ансарлар, Кахтан нәселеннән булмаган, бәлки Нәбит бине Исмәгыйль нәселеннән булган дип фикергә килде. Алар кайберләре җирлекләрдә яшәп калганнар. Һәм Исмәгыйльнең улы Кидәр нәселенә килгәндә, алар Мәккәгә яшәүләрен дәвам иттеләр. Вакытлар үткәннән саен аларның саны күбәйде. Гарәпләр, әднәнлеләр үзләренең чыгышларын Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи сәламнең 21-нче буын булган бабасы Әднәнгә бәйлиләр. Әднәннең улы Мәгат Кидәр нәселенә керә. Аннан чыкты Кидәр, Әднән, Мәгат, риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлам үзенең чыгышы турында сөйләгәндә Әднәнгә кадәр җитә иде торган булган. Ул шунда тукталып, нәсел шәҗәрәсен
şeceresi bilen şug'ullanuvchilar oldilar degan. Ammo Adnanga qadar kim yashaganin aytmagan. Lakin qay bir g'olimlar bu hadisni za'ifga sanab, Payg'ambar sallallohu alayhi ve sellemning nasl jarasin Adnanga qadar kuzatirga kerak degan fikrga tayanganlar. Adnan İbrahim alayhisselamdan deb raslab naq 40 buğunga ayıralar. Hürmetli kardeşler, bugünkü şalaşım tamam. İkinci ülüşü kilesi şuraşıda bulacak. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.